Selam dostlar. Top klip topşırığının J'ге çıkarışların devam ederiz. Onun alıp barışısı min Renata Taybulam. Her kişi ideal gün turunda xiyallana. Biz de jırşılarının mundu gününe seyahat yasabalıyıq. Başlayız. Bu atnada hit-paradda yaş talantlı jırşыбыз Elvira Miftahova bilen sobulaşabız. İjatında zor oңuşlar tilep, qabat özübüzde kütebіз. Yürek yaraları biktiren Kutkar mine irken Vakit uzda yabılıp koydu Ele koşan kütken Neşik bula ol mehabbet Anlat canım Koşurma hislerine Berinşe adım yüreğimde eret, eret, eret Sinde güne ümmet, ümmet, ümmet Uyat hislerimle mehabbetle uyat Hem nihayet hit-paradımızı yaxşı yangalık bilen bizep jiberemiz. Bizde premyera Aygül Mindiyarov'ni qarşı alığız. Xayrlı gün. Мен iş boyunca kelgen edim. Сәмсіз sizге мынамда. Рахмет. Миңа нәрсә әйткәннәрен Колагың ишетәме Көнләшү дигән яман шир Җаннарыңны үтәме Көнләшмә син, көнләшмә Усалланып бер дәшмә Бер сүзең дә дөрес түгел Ушитте булды дәшмә Көнләшмә син, көнләшмә Усалланып бер дәшмә Бер сүзең дә дөрес түгел Ушитте булды дәшмә Көнләшмә, көнләшмә Син мине көнләшмә Чын асылын аңламыйча Юк дилер бутырма Шушындай матур дөньяны Шикләр белән тутырма Көнләшмә син, көнләшмә Усалланып бер дәшмә Бер сүзең дә дөрес түгел Ушитте булды дәшмә Көнләшмә син, көнләшмә Усалланып бер дәшмә Бер сүзең дә дөрес түгел Ушитте булды дәшмә Дөрес булмаган ялганнар Барысы да уйдырма Мәхәббәтемне сүндермә Үз-үзеңнән туйдырма Көнләшмә син, көнләшмә Усалланып бер дәшмә Бер сүзең дә дөрес түгел Ушитте булды дәшмә Көнләшмә син, көнләшмә Усалланып бер дәшмә Бер сүзең дә дөрес түгел Ушитте булды дәшмә Бер сүзең дә дөрес түгел Ушитте булды дәшмә Ушитте булды дәшмә
Dinara Saidbattalova da күнділік planların aldan oq yazıp bara. Eğer barlık koygan maksatların ötey almasa, bik nıq keyfi düşe. Dinara, senin keyfini tağın da köterip jiberer için, biz senin klibini koyup jiberemiz. Көзін юмып қабат еске ала әне құлы салған ұл ашларны сағыш тұлы көзлер қотқа тоқай көз яшьләре тамалған хатларына Ayaz günde dolu yarsıda Salgın jille canı üşüde Terezege kara şiçirlerde Yetim canlar iden haber küte Deyip kıyaş zenger kökte Adımların sanap yol boyluydu Edi koyda diye neni bağla Koyşan koyda ol deyip sırıydı Günde dolu yarsıda Salgın jille canı üşüde Terezege kara şiçirlerde Yetim canlar iden haber küte Canlar iden haber küte Bilesigiz kilse, en ağır işlerini ertengi yakta işlep koyurga koşa bilgiçler. Ondan soň indi başka işlerini başkaru jingilirek buladiler. Kilesi jırның sizleri iste kaldırgan kibik. Bu kengeşlerini isigizde kaldırgız. Hazır Sirina Zanetdinovаны tınlayız. Sing
итәрмен Ушыларыма салып йөрәгем Риза дигән сүзен әйтәмен Күңелемдә күпме наз булса Барын сиңа бүләк итәрмен Күңелемдә күпме наз булса Барын сиңа бүләк итәрмен Татарстанның атказанган артисты Лейсан Гимаева иртәгесе көнгә һәр вакыт эшлисе эшләре исемлеген төзеп куя икән. Барысы төгәл план буенча барса, бу көн аның идеаль көне булып санала. Лейсан план буенча хәзер топ-клип тапшыруында үзләренең чыгышын көтеп утырадыр. Әйдәгез, аларның клибын карауга күчик. Экраннарда Лейсан Гимаева һәм Булат Байрамов. Язмыш сукмагын, бырма юлларын Жеңел үтәргә кулга алып кулларын Биеп яшәргә, җырлап яшәргә, сөеп дәшәргә тик уйларым. Тормыш мәхәббәт белән тулганда Яхшы кәеф булганда Бергәләп яшәү рәхәт Янда дуслар булганда Мәхәббәт белән тулганда Яхшы кәеф булганда Йөрәкләр янып торганда Рәхәт яшәргә дөньяда Карап күзләргә, янып хисләрдә, тормыш юлларын насыйп булсын үтәргә. Шатлык таратып, бәхетне татып Бары яратып гел яшәргә Тормыш мәхәббәт белән тулганда Яхшы кәеф булганда Бергәләп яшәү рәхәт Янда дуслар булганда Мәхәббәт белән тулганда Яхшы кәеф булганда Йөрәкләр янып торганда Рәхәт яшәргә дөньяда Тормышлар мәхәббәт белән тулганда Яхшы кәеф булганда Бергәләп яшәү рәхәт Янда дуслар булганда Мәхәббәт белән тулганда Яхшы кәеф булганда Йөрәкләр янып торганда Тормыш мәхәббәт белән тулганда Яхшы кәеф булганда Бергәләп яшәү рәхәт Янда дуслар булганда Мәхәббәт белән тулганда Яхшы кәеф булганда Йөрәкләр янып торганда Рәхәт яшәргә дөньяда Киләсе җырчыбызның идеаль көне белән дә танышыйк. Берничә көн рәттән күп итеп эшлисең дә, бер көн тынычлыкта ял итәсең. Йоклыйсың, ашыйсың, йоклыйсың, берәр кино карыйсың, аннан тагын йоклыйсың, ди Алия Мөбәрәкова. Һәм әлбәттә инде, армаган вакытта балалар белән ял итү, уйнаганнарын карап утыру. Алар белән уйнау да күтәренке кәеф бирә җырчыга. Алияның фикерләрен ишеттек. Хәзер клибын карыйбыз. Сәләмә турым. Без синең белән инде күптән таныр.
һәм мин сине алып барасым килә. Миңа булган бик якын җиргә. Анда шундый рәхәт. Минем күңелләрем тула. Анда мин всегда позитив, та энергия җыям. Һәм мин сине таныштырасым килә үземнең якын булган дусларым белән. Киттекме? Киттек. Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән. Дуслар бергә шарылыйк әле, шарыларым шаны йөрәктән. Менә шушы урын инде ул. Сизәсеңме? Нинди һава монда. Менә булары минем дусларым. Менә монсы Ракель, Фердинанд, Митхун. Әйтегезче, кемнәр тапкан, кемнәр уйлап чыгарган. Моңлы итеп шаралар шаралау шигырене кигә салган. Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән. Дуслар бергә шарылыйк әле, шарыларым шаны йөрәктән. Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән. Дуслар бергә шарылыйк әле, шарыларым шаны йөрәктән. Күңелләрең бер толса да, шатлыкларың күп булса да, җырлагыз сез, әй дусларым, булганда җыр дөньяда. Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән. Дуслар бергә шарылыйк әле, шарыларым шаны йөрәктән. Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән. Дуслар бергә шарылыйк әле, шарыларым шаны йөрәктән. Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән. Дуслар бергә шарылыйк әле, шарыларым шаны. Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән. Дуслар бергә шарылыйк әле, шарыларым шаны йөрәктән. Моң дарьясы ағылада минем күңлем түреннән. Дуслар бергә шарылыйк әле, шарыларым шаны йөрәктән. Әйдә бергә, җырлыйбыз. Әйдә бергә бинибез, җырларым чын йөрәктән. Идеаль көнне бер стакан жылы су белән башларга кушалар. Шул рәвешле организм йокыдан тизрәк уяна икән. Аннан соң тәмле иртәнге ашка күчәргә кирәк. Җырчы Аида бу таләпләрне белә. Тик ризыкларда үзен шикләми. Нәрсә ашыйсы килә, шуны ашый. Ә матур фигурасы аның нәселдән килә икән. Аида, нинди зур бәхет елмайган бит сиңа. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр.
Әміне Эльмира Гыйльфанова белән Рафил Җәләлиевнең эше белән идеаль график режимын ясап булмый икән. Чөнки кич белән эшлиләр, төнлә кайталар. Иртән йокыдан кайсы вакытта торуларын кызлары Хаят хәл итә. Ул кайчан уяна, көн шунда башлана. Гадәттә Эльмира кызлары белән күбрәк вакытын үткәрә, Рафил үзләренең иҗади процессын тамашачыга билгеле булмаган өлешләре белән шөгыльләнә. Тавыш яздыру, яңа җырларны әзерләү һәм башкалар. Тырыш гаиләгә уңышлар теләп калабыз һәм клипларын карыйбыз. Ашуланыма кай вакытта аңламасам синең белән бер казанда кайнамасам каршы әйтеп хәтереңне калдырганда юк сүзе белән йөрәгеңне яндырганда Ашуланыма юкка телемә бәгыремне Ашуланыма югалтыма сине кадереңне Ашуланыма сабыр булсак узар барда Ашуланып яра салмага азиз жаныга Ашуланыма арысаң да миннән бер көн минем кебек аңлый алмас сине бер көн ярларыннан читкә таша кайчак агым минем дә бит булгалыйдыр шундый чагым Ашуланыма юкка телемә бәгыремне Ашуланыма югалтыма сине кадереңне Ашуланыма сабыр булса узар барда Ашуланып яра салмага азиз жаныга Ашуланыма кичерик без ялгышларны ялгышларсыз язып булмый язмышларны бу дөньяның кунаклары синдә миндә ачу аша үзгәләнү безгә нигә Ашуланыма Ашуланыма юкка телемә бәгыремне Ашуланыма югалтыма сине кадереңне Ашуланыма сабыр булса узар барда Ашуланыма яра салмага азиз жаныга Ашуланып
Яра салмағы әзиз жаныға. Идеаль күнні өзің ясыйсыңды келесі жыршыларыбыз Салауат Миниханов һәм Гүзәлім. Иртән сәләмәт булып уяну, якыннарың янәшәңдә булу, ашарга ризыклар, яраткан эшең, шөгылең булу алар өчен зур бәхет. Бу бәхетне алар клипларында да чагылдырган. Бергәләп карыйбыз. Кояштай көләм, син елмайганда, күңелем елмая. Син моңайганда, җаным моңая. Җылы сүзләр, әнкәй сүзләре, иң нурлы күзләр, әнкәй күзләре, иң йомшак куллар, әни синеке, иң туры йөрәк, әниемнеке. Җылы
идеал көнен спорттан башка күз алдына китерә алмый. Рафис Калимуллин да шулар рәтендә. Җырчы 30 яшенә кадәр гомумән спорт белән шөгыльләнмәгән. Ә хәзер спортка да, тормышына да, иҗатына да вакыт таба. Афәрин, Рафис! Хыялымда көтәм сине, хыялымда күптән инде булмасаң да яннарымда. Кабат яшәү көче табып, упкыннардан читкә чабып, тормыштан тәм сөю табып, кабат туам. Бер гомергә ике язмыш сыяр әле, кара төннәр узар әле, узар әле. Ак балыклары алып китәр үзе белән. Мин синсез дә, сөюсез дә яши беләм. Ак балыклар алып китәр үзе белән. Мин синсез дә, сөюсез дә яши беләм. Яшеннәрдәй яшнәп яшәр көч табармын. Кыялардан бәхет җырын мин җырлармын. Сагыш сарган, көеп янган, үткәннәргә ныка куям. Язлар бирер назлар белән, кабат туам. Бер гомергә ике язмыш сыяр әле, кара төннәр узар әле, узар әле. Ак болытлары алып китәр үзе белән. Мин синсез дә, сөюсез дә яши беләм. Бәхетсезме, бәхет эзләп очкан былбыл, очкан былбыл. Аның әле җырланасы җырлары бар, җырлары бар. Язлары бар, җәйләре бар, күзләре бар, кошлары бар. Күңел бозларын эретер назлары бар. Бер гомергә ике язмыш сыяр әле, кара төннәр узар әле, узар әле, узар әле. Ак балыклары алып китәр үзе белән. Мин синсез дә, сөюсез дә яши беләм. Ак балыклар алып китәр үзе белән. Мин синсез дә, сөюсез дә яши беләм, яши беләм. Мин синсез дә, сөюсез дә яши беләм. Шарапҗанны тыңларга әзермесез? Аның хәзер яңгыраячак җыры күпләрнең плейлистында бер туктаусыз әйләнә. Ә клибын сез TMTV каналында, ягъни менә хәзер үк карый аласыз.
Зачем еракны сен минем акылдавал, ләкин кычакларга рөхсәтеңне син не давал. Синең бөюдән башымда минем суета, күңелем сиңа тарта. Йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син бийсәң янымда, син кылансаң йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син бийсәң янымда, син кылансаң йөрәгем сикерә. Ой, кил син яныма, авызыңны папитим, йөрәгемне ачып, любовь морковь сиңа айтим. Синең билләрең менә ичмасам аппарат, сине күрсәм мин бик рат. Йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син бийсәң янымда, син кылансаң йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син бийсәң янымда, син кылансаң йөрәгем. Минем мыегым синең карашыңны урлый, сиңа иркәләнәм, песиккә бит мырлый. Синең яныңда онытыла хәтта хандрус, тагыз калиус, неврус, калирус, варикус, пантилус. Ой, йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син бийсәң янымда, син кылансаң йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син бийсәң янымда, син кылансаң йөрәгем. Сикерә. Тагын бер резидентыбыз белән танышасыбыз калды. Ә хәзер барлык катнашучыларны да искә төшереп чыгыйк. Единственный человек, которому можно доверять все свои секреты, это муж. Он никому не расскажет. Он ведь даже не слушал. Менә бүген болса соңга калмасаң ярамый димме син, а? Ничә мәртәбә язлар үтелгән, ничә ялгышып күңел кителгән. Дәшәмен сиңа, дәшәм иргәле, күрешмәдек соң, нигә иртәрәк? Нигә белмәдем, җирдә син барым, булсаң иделә гомерлек ярым. Туялмый сине күреп күзләрем, бетәрлек түгел әйтер сүзләрем. Күпме гомерләр заяга үткән, кире кайтарып булса икән. Ник яннарыма сыңарып килде, ник күренмәдең, син кайда идең? Нигә белмәдем, җирдә син барым, булсаң иделә
yarım Duyalmay seni Körüp gözlerim Beterlik tügel Eydir süzülerim Niye bilmedim Jirde seni varım Bulsam idile Gümürlük yarım Duyalmay seni Körüp gözlerim Beterlik tügel Eydir süzülerim Niye bilmedim Jirde seni varım Bulsam idile Gümürlük yarım Duyalmay seni Körüp gözlerim Beterlik tügel Eydir süzülerim Duyalmay seni Körüp gözlerim Beterlik tügel Eydir süzülerim Beterlik tügel Eydir süzülerim Плюс bir позиция алга көчәбез. Киләсе клипта сезне тормыш мәшәкатьләреннән ял иттереп алыр. Карыйбыз. Көнләшмә син, көнләшмә Усаланы бер дәшмә Бер сүзеңә дә дөрес түгел Ук җитте, булды дәшмә Көнләшмә син, көнләшмә Усаланы бер дәшмә Бер сүзеңә дә дөрес түгел Ук җитте, булды дәшмә Аяз көндә дулый ярсыда Салкын җилле җанны өшетә Учларыма салып йөрәгем Риза дигән сүзен әйтәмен Күңелемдә күпме наз булса Барын сиңа бүләк итәрмен Тормыш мәхәббәт белән тулганда Яхшы кәеф булганда Бергәләп яшәү рәхәт Янда дуслар булганда Мәхәббәт белән тулганда Яхшы кәеф булганда Йөрәкләр янып торганда Моң дәрьясы агылара Минем күңелем түреннән Дуслар бергә җырлый әле Җырларым җаны йөрәктән Исеңдәме йолдызлардан бергә Җыя иде без таныш исемнәр
yazmış sıyar ele Kara tünler uzar ele Uzar ele Ak balıkları olup gider Özü belem Min sinsizde Seyusizde Yaşay belem Yüragim sikire, sen düşsen bir yerge Yanımda, sen değilsen yanımda Sen kılansan yüragim sikire, sen düşsen bir yerge Yanımda, sen değilsen yanımda Sen kılansan yüragim Niye bilmedim Jirde sen varın Bulsan idile Ömürlük yarım Duyalmış seni Kürüp gözlerim Beterlik tügel Eydir sözlerim Dostlar, ошаған клипқа сіз де өз тавышыңызны бере аласыз. Мұның үшін tmtv.tatar сайтына кірерге керек. Келесі жыршының да язмышын сіз хәл итәсез. Yazlar kütüm ihlas күңелімнен Saf мәхәббәт келсін яңадан Уйланамын, юқсынамын сені Бір күнім юқ искә алмаған Үмітсінім яз тамшысы кебек Йөрәгемә тамай ул яра Ялгыз жаным сенсіз яши алмыйм Сагышларга син мине салма Үмітсінім яз тамшысы кебек Йөрәгемә тамай ул яра Ялгыз жаным сенсіз яши алмыйм Сагышларга син мине салма Ишеті мені йөрәк тибешімені Үзме жаным сызған бәғіріні Күтәм сені нұрлы yüzләріңні Назға күмші йөрәк түреміне Үмітсінім яз тамшысы кебек Йөрәгемә тамай ул яра Ялгыз жаным сенсіз яши алмыйм Сагышларга син мине салма Әллә инде күзләр жаннарымда Сары яфрак гомер юлымда Назлы язлар көтә күңел кәем Уйларымда синең турыңда Үмітсінім яз тамшысы кебек Йөрәгемә тамай ул яра Ялгыз жаным сенсіз яши алмыйм Сагышларга син мине салма Үмітсінім яз тамшысы кебек Йөрәгемә тамай ул яра Ялгыз жаным сенсіз яши алмыйм Сагышларга син мине салма
birinchi o'rin edi do'stlar. Hit paradga natijalar yasadik. Qisqasi, ideal top klip hit paradi oxirina yaqinlashdi. Sizning bilan men Renata Tay bo'ldim. Kelasi uchrashuvlarga qadar.